Бу көннәрдә илебез Афган сугышыннан Совет гаскәрләрен чыгаруның 33 еллыгын билгеләп үтә. Шул уңайдан 15 февральдә азатлык китерүче солдат һәйкәле янында митинг узды. Иске алучы арасында хакимият, хәрби комиссариат вәкилләре, кайнар ноктада хезмәт иткән зәйлеләр катнашты. Разиф Кәримов афганчыларга изге теләкләрен җиткерде. Бергәлектә көч, бер-беребезне ташламыйча матур итеп эшләргә, яшәргә, шушы зәй төбәгендә тормыш үзен күрсәтер. Кем дөрес, кем дөрес түгел. Бәйрәм белән, праздником. Эта дата очень памятна для всех нас. Мы чтим всех защитников Отечества в этот день, которые не только в Афганистане, но и в других локальных конфликтах участвовали, защищали интересы Российской Федерации. Мы, сотрудники военного комиссариата и других структур Министерства обороны, всегда на вашем примере воспитываем молодое поколение будущих защитников Отечества. 10 елга сузылган Афган сугышында Зәйдән 200дән артык солдат интернациональ бурычын үти. Кызганычка каршы шуның 7-се туган якларына әйләнеп кайтмый. Бүгенге көндә Афганстанда хезмәт иткән 145 зәйле яши. Яуда калган сугышчыларны 1 минутлык тынлык белән искә алдылар. Азатлык китерүче һәйкәл янына чәчәкләр салдылар. Бөек Ватан сугышы ветераны Анна Моисеева өчен хәтер көне икеләтә бәйрәм. Ул бүген 99 яшьлеген билгеләп үтә. Яшь армиячеләр командасы әлеге шәхесне котларга килде. Анна Ивановнаны зур бәйрәме белән район башлыгы исеменнән шәһәр башлыгы орынбасары Елена Недашевина тәбрикләде. Уважаемая Анна Ивановна, от главы Заинского муниципального района, от Совета исполнительного комитета, от всех нас, сегодня хочу поздравить вас с днем рождения. Мы вас очень любим, мы вас уважаем, помним все ваши заслуги. Анна Моисеева шәһәребезнең мөхтәрәм кешесе, 100 яшен вакласа да ул һәр яңалыктан хәбәрдар. Адилә Бурханова, Александр Тимофеев, Ангелина Санникова, Зей хәбәрләре.